Икенче ел рәттән Татарстан башкаласында шәхси хәйриячеләр ярдәме белән Россиянең барлык төбәкләреннән сәләтле балалар җыела. Өч этаптан торган фестиваль конкурс көндәлеген хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әзерләде. Балачак конкурсы 2021 елда Туган авылым милли комплексы белән берлектә Игелек янәшә хәйрия фонды тарафыннан гамәлгә куелды. Проект гражданлык җәмгыятен үстерүгә Россия президенты грантлары конкурсында катнашып грант отты һәм быел тагын да кулачлырак. Чит төбәк шәһәрләрдән килүчеләр өчен кунакханәгә урнаштырылуда, ашау эченүдә оештыручылар үз өстенә алган. У нас в этом году особенно большое количество заявок. Балачак халыкара фестивальнең әле тарихи язалагына башлады. Шуңа да карамастан 650дән артык гариза кабул иттек. Видео чыгышларын карап, 400 баланы икенче турга сайлап алдык. Казанда фестиваль конкурс 3 көн уза. Кичә бүген финалга узучыларны ачыкладык. Моннан тыш балалар өчен экскурсиялар оештырдык. Сделали им красивые, хорошие экскурсии. Казан каласының истәлекле урыннары белән танышканнан соң балалар уен тамашасында катнашты. Күтәренке кәеф өләшүчеләр үз эшенең осталары. Балалар чыршу килеп кызыклы уеннарда катнашты, хәтта куян да биеде бәйрәмдә. Мы приехали с танцами юность. Без Алабугадан юность ансамбле белән килдек. Бик ошады, әлбәттә, бераз дулкынландык. Очень все понравилось. Миңа монда барысы да ошады. Бик яхшы каршы алдылар. Конкурста шәп. Чакырсалар, тагын килергә исәп бар. Балалар уен белән мавыккан арада өлкәннәр Даун синдромы куелган, җәмгыятьтә кояшлы балалар дип йөртелүчеләрнең сәләтен ачу остаханәсендә фикер алышты. Балачак фестиваль конкурсының төп үзенчәлеге анда сәламәтлеге чикле балалар да катнаша ала. Педагог, психологлар фикеренчә, дәваланмый торган авыру уңышка ирешү өчен этәргеч булырга мөмкин. Ник Вуйчич, Диана Гурская кебек шәхесләр авыруны җиңеп танылу алды. Остаханәнең махсус кунагы да белгечләр фикере белән килешеп, үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Знаю, что для детей... Сәламәтлеге чикле балалар өчен сәхнә ул үзенчәлекле кеше белән үзенә тартып торучы, шатлык хисе уятучы мәйданчык. Алар өчен сәхнәгә чыгып үзләрен күрсәтү, дәвалану алымы. Кеше алдында чыгыш ясаган сайын алар үз-үзләренә ныграк ышана башлый. Толчок к здоровью, толчок к развитию таких детей. Бу мезгилдә алардан да бәхетле, алардан да яшәүгә гашык кеше юк. Балалар өчен сәхнәдә чыгыш ясау әкияти могҗизага тиң. Могҗиза әзерләргә балалар язмышына битараф булмаган өлкәннәр ярдәм итә. Зал вставал, хлопал, потому что ребята... Шул кадәр күңелгә үтеп керде, ДЦП диагнозлы балаларның җырлаулары, биюләре шаккатырды. Искиткеч чыгышлар булды. Моны оештырган Ярдәм янәшә фонды җитәкчесенә бик зур рәхмәтләремне җиткерәм. Аягүрә басып алкышладык. Залда утырган бер генә кеше дә битараф калмады. Мин дә үземнең улым белән килдем. Аякка да баса алмый, сөйләшмәячәк дип куелган диагнозлы балалар сәхнәдә ут уйната. Карагыз әле бу Красноярский егетләренә. Һәр бала үзенчә сәләтле. Балачак конкурсы барышында аларга бәя биргән жюри әгъзалары моңа кат-кат инанды. Главная ценность этого проекта, что это проект без границ. Бу проектның асылы чиксезлектә. Хәзер бит җәмгыятьтә аерым бер кысалар белән чикләнмәгән мөхитне табу үсеш алган. Әлеге фестивальдә дә балаларга аерып катгый таләпләр юк. Теләсә нинди сәнгать төрендә, жанрда чыгыш ясый алалар. Яшь чикләнмәгән. Шулай ук сәламәт бала белән тумыштан чире булучыларны да аермыйбыз. Аларны сәламәтлеге чикле балалар дип атау гадәткә кергән, әмма алар сәхнәдә барысы да бер тигез. Без аларны үсендерергә тырышабыз. Үсендерү өчен дә шартлар бар. Әнә шулай остазлар балаларга вокал буенча мастер-класслар үткәрде. Моннан тыш Әлфия Авзалова үзәгендә дә балалар ел дәвамында шөгыльләнә ала дип белдерде фестивальнең жюри әгъзасы Зөлфия Авзалова Нигъмәтҗанова. Шул хәтле күп талантлы балалар, субханалла. Мин бик шатмын. Шушындый конкурс, фестиваль бик кирәк балалар өчен. Шул ук ОВЗ балаларга үзен жәлләттереп түгел. Конкурс ул жәлләү түгел. Беләсезме, алар тырышалар. Мин дә кеше, мин дә булдырам.
Булдырам дип килүчеләр арасында балалар филармониясе дә бар. Минем исемем Әминә, фамилиям Муртазина. Бу минем дустым Аделина һәм Мәдинә. Без бүген җырларга килдек. Гармун алыйк әле дускай, гармун уйнатыйк әле. Әминә дуслары белән яшь чактагы көймеңнарын кайтарса, Варвара Черняк ватанпәрвәрлек темасын сайлаган. Чего начинается Родина с окошей горящих вдали? Барда җырлы икән дигән тәэсир калмасын. Фестиваль конкурсының номинацияләре төрле. Йөрәктә яралган һәр сүзне энҗедәй күкләргә тезәсең. Бигрәкләр гүзәл син туган тел. Син генә үзәкне үзәсең. Башкарылачак репертуар остазлар ярдәмендә сайлана. Апас районыннан килгән катнашучы Сара Садыйкованың Сибагат Хәким шигыренә язылган җырын үзе сайлаган. Шушы конкурста мин беренче тапкыр катнашам. Жюрилар бик әйбәт, бик каты ачык, безнең белән сөйләштеләр, елмаеп кына карап тордылар. Шулай яңа дуслар табылды, яңа очрашулар булды. Әлеге балалар бәлки киләчәктә язмышларын сәхнә белән дә бәйләмәс, әмма бу тәҗрибә аларга һичшиксез файдага. Зөлфат Хәким деген динозавр килеп чыкты. 80-нче еллардан башлап торып калгансыздыр. Әйе, шулай тормыш үзгәртә, ул вакыт үзгәртә кешеләрне. Менә мондый чараларның бик кирәклеге турында инде артык сөйләп торасы юк. Балалар өчен бик кирәкле бәйрәмдә катнашкан тагын бер кунакны фестивальнең төп оештыручысы игълан итте. Икебез дә Радик Мөхәррәм улы булу юкка түгел. Фестивальнең иҗатташ дусты Радик Юлъякшин дип таныштырды. Әмма балалар арасында Элвин Грей псевдонимы белән чыгыш ясаучыны танымаучылар юк иде күрәсең. Барысы да кушылып җырларга сәхнәгә чыкты. Мин эшләйм, үземне шушы возрастта идем, һәм инде уларга теләп киткем килә, куркмаска. Сәхнәгә чыгып, барсында шаккатырырга, чтобы кешеләр рәхәтләнеп сезне тыңласыннар, җырласыннар, бейсеннәр. Самое главное куркмаска. Куркмаска һәм инде елмаеп җырларга, бирергә. Әлбәттә, барлык җырларны да елмаеп җырлап булмый. Кәрим Галиев башкарган «Пар-ат» җыры җитди. Казанга килеп җитмей, елмаеп булмый. Бу фестиваль балачак бик масштаблы, бик көчле. Монда биючеләр дә бар фестивальдә. Конферанс, җырлаган балалар да бар. Мин җырлыйм. Әлеге фестивальдә 2 җырны башкардым, 2 кызлар һәм парад. Дөрестән дә фестивальнең географиясе бүгенге шартларны исәпкә алсаң бик киң. Иделдән Енисейгә кадәр 400-дән артык талантлы бала балачак 2нче халыкара вокаль конкурс фестиваленең гала концертында катнашты. Отлично, просто прекрасно. Шәһәр шундый матур, архитектурасы бөтен нәрсә ошады. Конкурста бик масштаблы, гомумән бар да искиткеч. Нравится нам. Вообще, мы просто в восторге. Меня больше впечатлили. Мине монда кешеләрнең юмартлыгы сокландырды. Барысы да кунакчыл, барысы да елмаеп кына тора. Ваши люди просто очень добрые. Һәр шәһәрдә шундый ярдәмчел, мәрхәмәтле кешеләр, матур биналар, чиста урамнар күбрәк булсын иде дип телим. Һичшиксез сагынып искә алырлык конкурсның иң зур бүләге Гран-прига Казаннан Диди Трио коллективы һәм Красноярск өлкәсеннән Двойной заряд дуэты лаек булды. Балачак халыкара вокаль фестиваленең продюсеры Гүзәл Шәфигуллина белдерүенчә, алар башкарган җырларга тиздән клип төшерелә. Мөршидә Җихан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары.